Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Тюрколог, Төмән университеты профессоры Хәнисә Алишинаны безнең төшерү төркеме дә тәбрикләп кайтты. Килеп җиттек, Хәнисә ханым, ихлас күңелдән зур рәхмәтләрне белдереп, тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлек. Исәнмесез, яхшы килдегез. Бик яхшы килеп җиттек. Чиләбе өлкәсендә балалар бәйгесе. Туктагыз инде, туктагыз! Нишләп әле без һәрвакыт узышабыз? Бер дә тату яши алмыйбыз. Удмуртиянең Тауҗамал авылында Сабан туе. Сабан туйлары булып торсын, шулай ук дәвам итсен, дөньяларыбыз имин булсын. Бергә-бергә күңелле итеп каршы алып озатырга насыйп итсен бәйрәмебезне. Без милләттәшләребез кайларда гына гомер итсәләр дә шәхесләребезне барлап, дөньяга таныту максаты белән эшлибез. Хәнисә Җәүдәт кызы Алишина Россиядә яшәүче татарлар дөньясына мәгълүм, киң карашлы, тирән белемле тюрколог. Ул Төмән дәүләт университеты каршында ачылган тюркологиянең фәнни белем бирү үзәге директоры, филология фәннәре докторы, профессор Хәнисә Алишина зур гыйлемлек белән югары дәрәҗәдәге кешелек сыйфатларына ия булган сирәк очрый торган шәхесләрнең берсе. Киң җәмәгатьчелектә абруйлы шәхес. Безнең төшерү төркеме Төмәндә булып Хәнисә Алишинаны бәйрәме белән тәбрикләп кайтты. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Төмән өлкәсендә 240 меңнән артык милләттәшебез яши. Татар халкының сәнгатенә, мәдәниятенә, фәненә бик күп шәхесләр биргән төбәк бу. Исәннәрмесез? Хәерле көннәр, керергә ярыймы сезгә? Килеп җиттек, Хәнисә ханым, ихлас күңелдән зур рәхмәтләрне белдереп, тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлек. Исәнмесез, Исәннәрмесез? яхшы килдегез. Бик яхшы килеп җиттек, рәхмәт сезгә. Исәннәрмесез? Ой, минем Хәерле дустым көннәр, сезгә. исәннәрмесез? Хәерле көннәр. Яки син ничек сөйләшәсең, татарчамы әллә русчамы? Гәпләшәбез. Татар халкын аның шәхесләре таныта, ә безнең шәхесләребезне дөньяга таныту ул безнең максатыбыз. Бүген сүзебез 40-дан артык китап авторы, филология фәннәре докторы Хәнисә ханым Алишина турында булыр. Хәнисә Алишина 1953 елда Төмән шәһәрендә туган. Тигез, иманлы, гыйлемле гаиләдә 3 бала тәрбияләнәләр алар. Мин бик иркә, бик шундый яраткан, көтеп алган бала булдым. Һәм үземнең мин бала чагымны алтын чор дип әйтәм. Әтием исән, әнием исән, яхшы яшибез, бик барысы да бар. Әтием минем катерда эшләде. Бик тырыш кеше иде, рулевой моторист, шкипер, главный механик, капитан. Ул тыйнак, сабыр, шундый менә ышанычлы кеше булган. Һәм ул сугышта, сугыш ветераны булгач, һәм инде репрессиягә дучар булгач, сәламәтлеге аның какшаган, сугышта булган. 39 яшендә гипертониядән 240 белән ул вафат булды. Шуннан соң инде тәгәрәп китте безнең алтын чаклар. Ике кечкенә энем бар, Хәмид, Абид. Әнием 31 яшендә тол хатын булып калды. Өч баласы белән ятим калган хатын аларны үстерергә, кеше итәргә җиңелрәк булыр дип, шәһәрдән туганнары янына, авылга кайтып китә. Гел яхшы билгеләргә генә укыган Хәнисә белемен Староалександровка дигән авыл мәктәбендә дәвам итә. 1972 елда 8 сыйныфтан соң ул кабат яраткан Төмәненә, педучилищега укырга кайта. Аннары Төмән дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлый. Аның 30 елга якын педагогик хезмәт юлы Төмән шәһәре, Яркәү, Төмән районнары мәктәпләрендә башлана. Хәнисә инде хатыным дигәндә, ул кабатында терәк кирәк, кешенеке канат кирәк. Әгәр дә пар канат бер ни булса, бер-береңне аңласаң, ул вакытта килешә. Мин үземчә халыкка хезмәт итәм, ул үзенчә хезмәт итә. Миңа әтиемнең бер генә әйткән фикере бар иде, бер сүзе бар иде. Мин беренче класста гел дүрттә бишкә укып киткәч, ул әйтте, кызым мөгаллимә булыр. Шул фикерне ничек мин отып калган белмим. Мин гомерем буе шул фикергә тугрылыклы булып, укытучылыкка кердем. Шулай фән юлына кергәндә аның инде 20 елдан артык педагогик хезмәт стажы була. Тарих дигән фәнне укыттым, башлангыч классларны укыттым, авылда музей оештырдым. Шулай музей ачып, нитеп эшләп киткәч, кинәт әнием вафат булды. Әнием вафат булды, минем стажым 10 ел. Әнием дә үлгәч, күңелем китте. Кызым да кечкенә. Шулай өчебез без күчендек Төмәнгә. Мине перевод тәртибендә областной институт усовершенствования учителейга алдылар. Мин аңа бик сөендем, горурландым. Завуч кеше, шунда инде бөтен өлкәдә институт, ул данылган институт иде. Шунда эшләп киттем. Шул елны Төмәннең зур юбилее булды. Төмән шәһәренә 400 ел тулды. Зур бит ул дата. Ә Төмәндә туып үскән кешегә, ел саен Төмәнгә килеп күнеккән кешегә ул зур бәйрәм. Диләра Гарифовна килеп төште университетка, минем җитәкчем Фролов Николай Константинович. Алар икесе дуслар икән. Икесе фән кешеләре. Алар сөйләштеләр дә, Диләра Гарифовна аңа әйткән: "Менә мин күптән эзлим, Себер татарларыннан миңа бер аспирант кирәк." Аннары аның мәшһүр Казан университетында аспирантурада уку чоры. Ул аны 1991 елда тәмамлый. Татарларның тарихи ватаны, бай рухи хәзинәсен саклаган Казанда уку, белем алу, халкыбызның шәхесләре белән очрашу Хәнисә ханымда үз милләте, аның язмышына карашын үзгәртә. Баета дисәк, дөресрәк булыр. Казан аның дәрьядай хыялларына канатлар куя. Менә шулай инде миңа теманы бирде, Себер татарларының диалектын өйрәнәсең. Мин аны кайдан өйрәнәм? Мин татар мәктәптә укымаган, менә мин тарихны яхшы беләм, менә нейне беләм. Юк, син хәзер грамматика буенча бөтен фонетиканы, морфологияне, лексиканы өйрәнәсең дә диссертация язасың. Говор сибирских татар. Менә шулай башладым. Өр яңадан именительный падеж баш килеш. Һәм башка килешләр, имтиханнар. Шулай итеп яклатты бит мине Диләр апа. Ахыр чиктә филология фәннәре кандидаты булдым 92 елда. Ахыр чиктә 1999 елда 7 елдан филология фәннәре докторы булдым. Беренче мәртәбә Россиядә ревизия, перепись населения 1897 елда була. Шул елда Төмән өлкәсендә 244 татар авылы булган икән. Ә хәзер 100 ел үткәннән соң 144 татар авылы калган. Димәк, бер елда бер татар авылы бетеп тора. Төмәнне дә татарлар салган. Тубылны да, Ялутор шәһәрендә. Шушы Төмән өлкәсенең көньягындагы шәһәрләрнең нигезе борынгы татар авыллары. Хәнисә ханым белән безнең күптәнге дуслык араларыбызны суындырмады. Төмән өлкәсендә эшләнгән тапшыруларыбыз аның фикере, әңгәмәләре белән гел баеп торды. Ул чын халкына хезмәт итүче шәхес. 14 гасырда Урта Азиядан килсә, 15-16 гасырларда Казан ягыннан да килә муллалар. Алар көчәйтеп җибәрә монда ислам динен. Тагын шуны әйтергә кирәк. Әгәр дә Казан татарлары булмаса, мондагы татарлар ассимиляциягә күп тә бирешеп куер иде. Казан татарлары куәтләп тора монда ислам динендә, татар милләтен дә алар татар телен дә саклауга бер сакчылар булып торалар Казан татарлары. Шуның өчен без Казан татарларына күңелебездән һәрвакыт рәхмәт әйтәбез. Безне татар итеп саклыйлар. Белдегезме? Без бит коренной татарлар бик тә аз. Шуның өчен без кечкенә генә милләт булырга теләмибез. Без зур милләтнең бер матур бизәге булып яшәргә телибез. Минем бәхетем, минем эшем, гаиләм, оныкларым һәм иң зур бәхетем, мин үземнең Татарстаныма да бик яраклы кеше булып чыктым. Татарстан безне яклап тора. Әгәр Татарстан булмаса, без нишләр идек? Ник дисәң, минем бөтен хезмәтләрем Себер татарлары дип атала. Ономастикон сибирских татар, язык сибирских татар, фәнни ниләр, мәкаләләр яздым. Һәр берсенең исеме Себер татары. Без Татарстаннан аерылсак, без чүп булабыз. Һич нимәгә унамайбыз. Тик кенә вак-вак-вак төркемнәргә бүленеп бетәбез. Мин сиңа Атъялда да әйттем, Астана янында. Без вак кына Себер татарлары булып бер төркем түгел, олы татар халкы милләте булып яшәргә тиеш дип. Син 20 ел элек килдеңме монда? Шул вакытта да әйттемме шул сүзне? Бүген дә әйтәм. Без зур татар милләте. Без горурланабыз. Һәм инде ялгышкан яшьләребез дә аңлар бер заман. Алар әле үсәләр, әле укыйлар, әле яшиләр. Шуның өчен мин уйлыйм, безнең халык, Себер татарлары, без бер халык. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Төмән. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Чиләбе өлкәсендә балалар бәйгесе. Туктагыз инде, туктагыз! Нишләп әле без һәрвакыт узышабыз? Бер дә тату яши алмыйбыз. Удмуртиянең Тауҗамал авылында Сабан туе. Сабан туйлары булып торсын, шулай ук дәвам итсен, дөньяларыбыз имин булсын. Бергә-бергә күңелле итеп каршы алып озатырга насыйп итсен бәйрәмебезне. Алар Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессының төп чараларында катнаштылар. Спорт этабында көч һәм җитезлектә ярыштылар, милли аш-су традицияләрен белүләрен һәм осталыкларын күрсәттеләр. Кул эшләре этабында кызлар чигү техникасы белән танышсалар, ә малайлар агачтан яндыру һөнәрен үзләштерделәр. Кыскасы, конкурсның катлаулы да, мавыктыргыч та дистәләгән этапларын үтеп, финалга кадәр барып җиттеләр. Чиләбе өлкәсендә инде 10 ел уздырылган Нәни энҗеләр, Нәни батырлар, Яз чәчәкләре һәм Шаян батырлар милли бәйгеләрендә быелгы җиңүчеләр кемнәр? Гөлдар Хафизова белеп кайтты. Балалар конкурсының финалы балеттан башланды. Биюдә ниндидер тылсым, әкиятлелек, артист башкарган хореографик образ тамашачыларга серлелек тә алып килә. Менә сәхнәгә конкурста катнашучы балалар чыгалар. Шулай оста биергә алар конкурс дәвамында 2 ай эчендә өйрәнгәннәр. Әмма кечкенә кошчыклар биюендә дулкынлану һәм борчылу хисләре чагыла. Туктагыз инде, туктагыз! Нишләп әле без һәрвакыт узышабыз? Бер дә тату яши алмыйбыз. Әйдәгез Семрук очыннан киңәш сорыйк. Ничек дус һәм бердәм яшәргә дигән сорау белән кечкенә кошчыклар кошларның патшасы Самрукны эзләп сәяхәт кыла. Конкурсның бәйрәм сценарие төрки халыкларның Самрук кош турындагы легендасына нигезләнеп язылган. Мин сезгә ярдәм итәрмен. Тик сез шуны аңларга тиеш. Бозылышкан дус дошманнан яман. Әгәр дә сез бердәм булсагыз, көчле булырсыз. Самрук кошчыкларны татар халкының мәгърифәтчеләре белән таныштыра. Урта гасыр болгар шагыйре Кулгали һәм аның Кысай Йосыф поэмасы. Мондый эпик әсәрләрне элек борынгы халык уен коралларында башкарганнар. Нас вдохновило то, что Татарстан объявил этот год годом Дастанов. Это наше национальное достояние, то, которое какое-то время назад мы начали забывать. И вот такая возможность уникальная появилась рассказать об этом не только детям нашего проекта, а рассказать всем зрителям о нашем богатом наследии татарской культуры. Идегәй андый ир булды, аты юкка ат булды. Сәмруг кош халыкның үткәне турында хикәяне дәвам итеп, Алтын Урда, ул чорның тарихи шәхесе Идегәй белән таныштыра. Сәлам бирәм яшь батырларга! Хикәя Сөембикә тарихына күчә. Сәхнәгә Яз чәчәкләре бәйгесендә катнашучы кызлар чыга. Менә хәзер аңладыгызмы инде, бер-берең белән тату яшәргә кирәк икәнен? Татар халкы үзенең батырлары белән тыныч тормыш өчен хәтта үзләрен корбан иткәннәр. Сез дә аларга лаеклы булыгыз. Хәтерләүдән курыкмагыз, ил үткәнен онытмагыз. Ил язмышы хәзер безнең кулда. Гел бердәм сафларда атларбыз. Без изге азатлык байрагын сакларбыз, сакларбыз. Бәйгенең йомгаклау өлеше өчен махсус әзерләнгән куелыш бер сәгатькә якын дәвам итте. Яшь артистларны Нәни энҗеләр, Нәни батырлар, Язгы чәчәкләр һәм Шаян батырлар бәйгеләрендә катнашучыларны тамашачылар көчле алкышлар белән каршы алдылар. Участники конкурсов Татар кызы, Яз чәчәкләре, Татар егете, Шаян батырлар 2023. Сайлап алу турыннан алып, бәйгенең йомгаклау өлешенә кадәр төрле сынаулар үткән һәм яңа белемнәр алган 7 яшьтән 11 яшькә кадәр 31 бала тамашачы алдына чыкты. Быел балалар конкурсы Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессына нигез салынуга 25 ел тулуга багышланды. Чиләбедә татар милли мәдәниятен саклаучы һәм үстерүче җәмәгать активистлары рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Көтеп алынган бүләкләү тантанасы килеп тә җитте. Башта сәхнәгә иң кечкенә катнашучылар чыкты. Нәни энҗеләр һәм нәни батырлар. Жюри әгъзалары һәрберсенә махсус номинация буенча диплом, татар милли бизәге, истәлеккә йомшак уенчык һәм башка бик күп бүләкләр тапшырдылар. Итак, очень волнительно. Победителем детского регионального конкурса «Татар егете. Нәни батырлар 2023» становится Камиль Гасимов! Ваши бурные аплодисменты для нашего победителя. Быелгы конкурс икешәр җиңүче булуы белән игътибарга лаек. Бу жюри әгъзаларына карар чыгару җиңел булмаганлыгын аңлата. Шуңа күрә Тимур Бирюков өчен конкурста җиңү көтелмәгән була. С каждым разом я же стремился к своей победе. Ну, конечно же, главное не победа, а участие. Победительницами конкурса «Нәни энҗеләр 2023» становятся Юнусова Лейсян, Исаметдинова Арина. Я заняла первое место. Я думала, будет у моей подруги Гелешдиновой Эмили, но вышло то, что победила я и моя подружка Арина. Сәхнәдә дә, залда да дулкынлану арта. Яшь үсмерләр арасында Шаян батырлар конкурсында җиңүчеләр дип Камил Хуҗәхмәтов һәм Эмиль Садыйков танылды. Победительницей регионального национального конкурса «Яз чәчәкләре 2023» становится Аделина Хасанова! Я благодарна всем организаторам этого проекта, всем, кто нас учил. Чара 2 сәгатькә якын дәвам итте. Ул тәмамланганнан соң да беркем дә тораларга ашыкмады. Әти-әниләр, тамашачылар сәхнәдә күргәннәре белән уртаклаштылар. Вот эти исторические нотки, которые были включены, которые знакомят зрителей, с историческими вехами нашей истории, это было просто замечательно. Казаннан махсус чакырылган кунак та күргәннәре белән канәгать калды. Ул икенче тапкыр Чиләбедә шундый конкурсны күзәтте. Менә бу нәниләрне күргәч, аларның сәхнәдә ничек тырышканын, күз яшьләрен күргәч, җиңгәчтен алар бит мөлдерәп-мөлдерәп елыйлар. Димәк, алар ихластан катнашканнар. Бала бит инде ул ихластан эшли һәрбер эшне. Һәм бу очракта моны бәйрәм генә дип карарга кирәк түгел, бүген булды, иртәгә юк дип. Бу бит милләтнең киләчәге. Булар әгәр инде сәхнәгә менгән икән, алар авыз тутырып ниндидер сүзләр әйткәннәр икән үз телебездә, алар аны онытмаска тырышачаклар. Чиләбе шәһәреннән Гөлдәр Хафизова, Татарлар. Удмуртиядә Сабан туйларына старт бирелде. Милли бәйрәмнәр Сарапул һәм Кияс районнарында узды. Кияс җирлегендә 2 татар авылы булып, милләттәшләребез майданга Тауҗамал авылында җыелды. Быел ул авылдан читтә табигать кочагында узды. Сабан туен оештыручылар аның барышы турында үз хәбәрчеләребез материалында. Тауҗамал, Байсар авыллары халкы Сабан туйны аерым бер куаныч белән каршы ала. Бәйрәмгә каршы төндә иртән дә яңгыр яуды. Айдан артык бер тамчы да күрмәгән басулар күзгә күренеп яшәрә. 2 атнадан терлек азыгы әзерләргә керешергә була, ди җирле эшмәкәр фермер Фердинанд Мәҗитов. Фермаларыбыз эшләп бара. Шушы күп дип күп булмаса да 5 айга 1000 тонна сөт савып алдым инде. Савым сыер безнең 400 баш. Бөтен буаз таналар белән 500 баш бүгенге көндә. Соңгы 5 айда 1000 тонна сөт савып алганнар. Хуҗалыгында ул 35 кешегә эш бирә. Җәйге чорда алар саны арта да. Комбайнчы таба алмыйбыз дип борчуын белдерә. Быел алынган КАМАЗ машинасы да әлегә йөртүчесез. Техниканы ел саен яңартып торалар. Шушы куәтле корыч атлар Сабантуй мәйданында әзерләгән. Бәйгеләр өчен төз баганаларны күтәргән, юлларны тигезләгән. Татарстан белән килешү төзегәннәр. Урак чорында ике комбайны Әгерҗе районы кырларына чыгачак. Күршеләр белән эш тә, бәйрәм дә уртак. Без Сабантуйны әзерлибез. Шулай итеп, чтоб үзебезнең авыл гына түгел, Удмуртия гына түгел, Татарстаннар килеп, чтоб бергә-бергә ял итәргә. Ун еллап элек Тауҗамалда атлар калмаган булса, Фердинанд Мәҗитов хуҗалыгында алар хәзер дүрт дистәдән артык. Тик җайдаклар гына юк. Бәйгедә ике ат. Галинур ага Гыйльметдинов олы яшьтә булуына карамастан, шуларның берсен иярли. Колыннар да әниләреннән калышмый. Киләсе Сабан туйлар чаптарлары булырлар. Иярләрлек егетләр генә табылсын. Чабыш мәйданыннан читтә уза. Тамаша кылучылар юк диярлек. Мәйданда тантана атларны, җайдакларны бүләкләүдән башлана. Шулай итеп, Тауҗамалда Сабантуйның төп бизәге булган ат чабышларын сакларга тырышалар. Иң лаек авыл хезмәтчәннәре дә мәйдан түрендә. Фердинанд Мәҗитов һәркайсына җылы сүз таба, бүләкләр тапшыра. Механизатор Мәхмүт Абдуллин Удмуртиянең ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. Хәтерләсәң, онытмасаң, мин башка өмет итмим. Ялган тәпи урамында уйнап үскән кызым бит мин. Монда минем туган әнием бу авылда туды. Менә бу каенлыкларда без печән чаптык яшь вакытта. Бик зур рәхмәт, безне чакыралар. Ярдәм итәбез дә, булышабыз. Бергәләп менә шундый Сабантуйлар уздырабыз. Әйе, Сабантуй читтә яшәүчеләрне дә тартып кайтара. Ә иң мөһиме, кайтыр урын бар. Авыл исән. Аны Фердинанд Мәҗитов кебек туган туфрагына бирелгәннәр яшәтә. Биредә табигать тә матур. Сабантуй авылдан ерак түгел урнашкан Таузаман утарында уза. Казаннан килгән сәнгать осталары, Удмуртия үзешчәннәре үзләренең иң матур җырларын яңгыраталар. Без монда Байсар авылыннан килдек. Бүген минем коллектив, кызлар коллективы, Нур ансамбле. Бүген көне дә күңелле, Аллага шөкер, җаңгыры да булды. Менә хәзер кояшы чыкты. Шул хәтле күңелле, татар рухы саклана бу бәйрәмдә. Капчык киеп йөгерү, чүлмәк вату, аркан тарту, катыктан, оннан тәңкә эзләү, бәйгеләр бер-берсен алыштырып тора. Сабантуйга килүчеләр кызып-кызып аларда катнаша. Көрәшне гадәткә кергәнчә балалар башлый. Келәм урынына яшел чирәм. Беренчедән, ул элек-электән шулай ук булган. Икенчедән, көрәшче теләсә кайсы шартларда бил алыша белергә тиеш, ди тренер, балаларны көрәш серләренә өйрәтүче Илнур Исмәгыйлев. Һәрбер үлчәү категориясендә безнең егетләр көрәшәк, яшьләр арасында, әлбәттә инде ир егетләр арасында. Менә көрәш ничек булыр, майдан күрсәтер. Нинди генә бәйге булмасын, Россия беренчелегеме, дөнья беренчелегеме, Сабантуй иң беренче урында тора. Көрәшче өчен иң беренче Сабантуй. Яшьләргә шөгыльләнер урыннарыбыз гына юк. Ижауның татар бистәсендә бары бер залыбыз гына бар, дип уфтана Илнур Исмәгыйлев. Шуңа карамастан, егетләр мәйданнарда уңышлы көрәшә. Араларында төп бүләгенә дәгъва кылырлыклары да бар. Удмуртия һәм Татарстан егетләре арасында көрәш һәрвакыт кызу була. Тәкәне кем җилкәсенә салыр, фаразлап та булмый. Алдан ук әйтеп булмый инде аны. Көрәшчеләр күп. Көрәшкәннән соң әйтербез. Кемгә буласы билгеле түгел. Ә алдагы атналарда инде үзләре Татарстанда, Удмуртиянең башка авыл шәһәрләрендә узачак Сабан туйларына чакырулы. Күрештерә, туганлык җепләрен барата, ике арадагы дуслыкны ныгыта ул Сабантуй. Удмуртиядән Нәзир Ногманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән имин булыгыз.